Хәерле көн Татарстан, хәерле көн безнең кадерле яраткан тамашачыларыбыз, газиз милләттәшләребез. Сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Бүген 7 декабрь, чәршәмбе көн. Күтәренке кәеф һәм йөзләребездә елмаю нурын балкытып, кышның тагын бер көнен каршы алыйк. Көнебез уңышлы һәм нәтиҗәле узсын. 7 декабрь халыкара гражданлык авиациясе көне. Илебездә гражданлык авиациясе Совет властының беренче елларында ук барлыкка килә. 1923 елда Мәскәү белән Түбән Новгород арасында һава юлы булдырыла. Аның озынлыгы 420 километр була. 7 декабрьдә һөнәри бәйрәмнәрен Россия авиация инженерлары бәйрәм итә. Һавага күтәрелүче техникаларының төзеклелеген нәкъ менә авиация инженерлары тәэмин итә. Татар кызларының шибәрлегенә, уңганлыгы, тырышлыгы, зирәклегенә һәр вакыт мәдхия җырлана. Һәр ел сайын республика күләмендә генә түгел, халыкара дәрәҗәдә татар кызы бәйгесе оештырыла. Бүгенге заман татар кызы ул нинди? Элек-электән өйрәтелгән тыйнаклык, сабырлык кебек сыйфатлар әле дә булса актуальмы? Бу һәм башка бик күп сорауларга без бүген татар кызлары белән җавап эзләрбез. Түгәрәк өстәл форматында без алар белән фикер алышырбыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез студиябызга. Исәнмесез. Бик шатмы сезне күрергә. Менә инде тамашачыларыбызга аңлатып китик. Бу атнада 11 декабрь көне пирамида мәдәни күңел ачу залында безнең инде республика күләм татар кызы бәйгесенең финалы уза. Республиканың шәһәр һәм районнарыннан 11 кыз катнаша дип беләм мин. Әйеме, Илүзә? Менә ничек итеп сайлап алдыгыз әлеге кызларны? Безнең республика этабының финалына 1000 кыз арасыннан шушы 11 асыл кыз сайланып алынды. Әзерлек эшләре безнең ялгышмасам инде март айларыннан зонал этаплар башланды. Һәм инде безнең һәрбер зонал этапта да алда да үзенең этаплары бар. Ул беренчедән безнең үз-үзеңне тәкъдим итү этабы, иҗади номер, шулай ук кулинар этап һәм интеллектуаль этап. Шушы бар этапларны безнең кызларыбыз үтеп, инде менә финалга алар аяк бастылар. Тамашачыларыбызны бәйгенең тарихы белән дә таныштырып китик. Белүемчә, ул 2011 елда Чиләбе шәһәрендә башланып киткән. Инде 2015 елда халыкара дәрәҗәгә барып җиткән. Менә шул еллардан алып ул татар кызы бәйгесе нинди үзгәрешләр кичерде? Әйе, дөрестән дә татар кызы бәйгесе Чиләбедә башланып киткән. Һәм инде аның җитәкчесе безнең Колесникова Лена Рафиковна. Бик мәртәбәле безнең кешебез, шушы татар кызы бәйгесенә аяк салган кеше. Үзгәрешләргә килгәндә, әлбәттә, елдан ел бәйгенең дәрәҗәсе күтәрелә. Кызларга килгәндә дә аларның да әзерлек дәрәҗәсе дә, үзләренә карап торганда да, киемнәре буенча да, үзләрен ничек тоту буенча да барсы да үзгәреп килә, алар зурдан зур дәрәҗәгә ия булып киләләр елдан ел. Шуңа күрә миңа калса бу бик шатлыклы. 11 кыз арасында үз районын данын яклап чыккан кызыбыз, Актаныш кызы Энҗе. Әйе. Энҗе, менә син татар матбугатын укып баручыларга яхшы таныш, синең исемеңне инде алар беләләр. Ничек итеп әлеге бәйгедә катнашырга тәвәккәлләдең? Мин инде 2018 елда Казан шәһәренә килгәч, дус кызым катнашты анда 2019 елда. Шуннан инде аннан белеп калдым. Кызганыч 20 елда булмады. Менә шул 4 ел дәвамында, университет дәвамында минем анда катнашасым килү теләге булды инде. Һәрбер социаль челтәрләрдә мин аларны карап бардым. Һәрберсен менә җиңүче кызларында карап бардым, катнашучы кызларында карап бардым. Нәрсә икәнен өйрәндем, карадым һәм менә быел тәвәккәллек иттем. Үзем җибәреп карадым гаризамны һәм вакытында килгәнмендер дип уйлыйм. Әгәр дә 1-2 ел элек килгән булсам, мин инде бәлки мондый уңышларга ирешә алмаган булыр идем. Үзем аңлап, белеп, нинди дәрәҗәдә үткәнен, үземне нинди дәрәҗәдә тотарга кирәк икәнен белеп, аңлап килдем. Әзерлек эшләре ничек бара? Чөнки инде санаулы көннәр калып бара финалга. Әйе, без менә 2 атна дәвамында 11 декабрь көненә бик каты әзерләнәбез. Узган атнада инде безнең очрашулар, хореография буенча әзерлекләр, вокал буенча әзерлекләр, шулай ук сәхнәдә
сәхнә теле буенча, сөйләм теле буенча әзерлекләр бара, дәресләр бара. Шулай ук остаханәләр булды. Менә кулинарий этап үтте безнең остаханә форматында. Шулай ук чигү чиктек. Без хореография буенча инде Казан бию ансамбле базасында шөгыльләнәбез. Чулпан Ринатовна Закирова безнең режиссерыбыз. Шушы тамашаны сәхнәгә куючы, остаз кебек тә карыйбыз инде без аңа һәм шундый профессионаллар белән эшләү безгә. Без көн сайын шатлык хисләре кичереп кайтабыз. Сәхнә осталыгы буенча, сөйләм теле буенча безне Инсаф Абдулла өйрәтә. Ул инде профессионалларның профессионалы дип уйлыйм мин. Көн сайын Инсаф абый шулай дип әйтте, шунда басым ясарга кирәк дип көн сайын кайткач кабатлыйбыз. Һәм инде ул теге минем өчен генә түгел, гомумән башкалар өчен дә, башка профессия вәкилләре өчен дә сөйләм теле, сәхнә теле ул бик кирәк. Һәм без инде теге кирәк дип кабул итәбез һәм ниндидер үсеш кичерәбез. Һәм әгәр дә киләселәр килә торган кызлар бар икән, рәхим итсеннәр, монда инде бик күп нәрсәгә өйрәтәләр, бик күп нәрсәгә өйрәнеп кайта торган бәйге. Бик күп нәрсәләргә өйрәтәләр дидең. Сөйләйем, менә мастер-класс форматында безгә дә аңлатып китегезче. Менә миңа һәрвакыт кызык. Менә Ничек килгән безнең матур күлмәк киеп, матур калфак белән әйеме? Илүзә, син инде әлеге бәйгенең кураторы буларак, әйеме, һәм инде үзең дә катнашучы буларак сөйләп китче менә безнең тамашачыларыбызга. Ничек итеп калфакны дөрес итеп кияргә? Менә инҗенең түбәтәенә килгәндә, безнең түбәтәйне инде киергә кирәк нәкъ башның уртасына. Ул алга да төшмәскә тиеш, арткарак та булырга тиеш түгел. Кемнәрдер кырыга матур итеп куя, ләкин алай кую да дөрес түгел. Безнең башның очында, иң уртасында була туганнан алып арничок һәм элегелектән килгән инде шундый бер нәрсә диек, Ышану бәлки нәрсә ул? Әйе, шундый ышану шул арничокны түбәтәй каплап торырга тиеш. Шуңа күрә рәте бар икән, әйе. Менә сиңа күрә мин бик матур милли бизәгебез. Аның да тарихын сөйләп кит әле. Әйе, бу Хәситәне миңа финалда Казан гүзәле исеменә лаек булгач тапшырдылар бүләк итеп. Аның әле зур калфагы да бар иде. Ансын бүген алып килмәдем инде. Шуңа күрә бу миңа бик кадерле бүләк. Һәм мин аны бик яратып киям. Әйе, менә син әйтеп киттең, Казан гүзәле исеменә лаек булдым дип. Менә шул хисләр белән әйдә тагын бер тапкыр уртаклашып ал әле. Мин дөресен генә әйткәндә көтмәгән идем бер дә мин җиңүче булырмын дип. Казан гүзәл исеменә лаек булырмын дип хис кичерешләрне әйтеп бетергесез булды. Ул көнне сәхнәдә басып торганда. Үзең син Әтнә районыннан? Үзем мин тумышым белән Әтнә районыннан, ләкин мин Казан зона этабында катнашып, Казаннан чыктым, үзем катнаштым. Шуңа күрә мин үзем белән бик горурландым. Шушы Казан гүзәл исеменә лаек булганнан соң үземә азмы күпме барыбер ышанычым артты. Мин булдырам, минем барсы да булып чыга дип. Алдагы көннәргә бу миңа бик зур ышаныч һәм гел алга барырга дигән шундый бер фикер булды. Димәк, инде син теге җиңеп булмас, инде андай хис булмады синдә. Барыбер менә теге тәвәккәлләп мин җиңүгә таба барам дип бардың. Юк, мин бер дә алай дип уйламадым. Мин чын күңелем белән бу бәйгедә катнашасым килеп килдем беренчедән. Һәм мин җиңәм, мин иң яхшысы дигән уйлар бөтенләй булмады. Мин монда опыт җыярга, безнең остазларыбыз белән аралашырга, алардан үземә җитеп бетмәгән ниндидер ышаныч артыннан килдем дисәм дә ялган булмас, әйе, дөрес булыр. Чөнки чыннан да шулай, бу бәйге миңа бик зур үз-үземә ышаныч һәм үз-үзем белән горурлык хисе китерде. Әйе, чынлап та һәрбер бәйгедә катнашу бит инде үзеңә ышанычны арттыра. Татар кызы бәйгесенә катнашу ул тагын да шундый дуслык җипләрен ныгыта. Әйеме, һәрвакыт аралашу, матур татар кызлар белән ничек инде аралашмыйсың. Менә беләсезме, тагын шундый да сорау бирәсем килә. Гадәттә бит инде безнең яләшкәнбез татар кызлары тыйнак, сабыр булырга тиеш, әйеме? Менә сезнең фикергезчә, татар кызы, заманча татар кызы дип өстәп әйтергә кирәк бу урында, ул чынлап та нинди булырга тиеш икән соң? Әйе, татар кызы дигәч, күп кешенең инде бәлки күз алдына калфак кигән, алъяпкыч кигән, тыкмаш кисеп торган кыз күз алдына киләдер. Ләкин шәхсән минем фикерем, татар кызы ул
Безнең современ реалияларга андый татар кызы туры килмидер. Чөнки әйе, татар кызының барлык уңганлыгы булганлыгына өстәп, ул әле әлбәттә булырга тиеш үз эшенең остасы, аның үзенең яраткан эше булырга тиеш, илһамландыра торган. Ул матур, затлы итеп киенә дә белергә тиеш. Һәм әлбәттә ул әти-әнисен хөрмәт итеп, туганнарына мәрхәмәтле булып, шулай. Бик матур фикерләр. Энҗе килешәсеңме бу сүзләр белән? Әлбәттә килешәм. Һәм шуңа өстәп әйтер идем, тыйнаклык, сабырлык әлбәттә булырга тиештер. Тик минем өчен иң мөһим сыйфат ул тәрбиялелек. Тәрбия булырга тиеш дип саныйм. Тәрбия булса, ул инде бөтен нәрсәнең дә нигезе, башкасы тыйнагы да, сабырлыгы да, уңганлыгы да, булганлыгы да булыр иде. Һәм инде хәзерге заманча татар кызы миңа калса алдынгы карашлы булырга тиеш. Менә Илүз әйтеп үтте, үз өлкәсендә, үз сайлаган профессиясендә ул профессионал булырга тиеш дип. Менә миндә шул фикер яклы, алдынгы карашлы, үткән тормыш белән генә яшәми торган, менә шул калфаклар, алъяпкычлар дигән стереотипларга буйсынмый торган, алга карап яши торган заманча татар кыз дип үз алдыма китерәм. Үз яраткан профессиясында эшләргә тиеш дип әйттегез. Сез менә син инде журналист һөнәрен сайлагансың, әйеме? Ничек сайладың әле һөнәрне? Миңа күпләр бу сорауны бик еш кына бирәләр. Мин аңа булайрак дип җавап бирәм. Мин бик күп төрле өлкә белән кызыксына идем укыганда да, йөгергә дә йөри идем, вокал белән дә шөгыльләнә идем, рәсем дә ясый идем, башкалар белән дә бик кызыксына идем, шулай фән өлкәсендә дә олимпиадага йөри идем, һәм инде минем сайлау мөмкинлегем шундый күп иде. Кайсына барырга икән дип. Мин журналистикага шул 11-нче сыйныфта гына укыганда килеп кергәнмендер. Әйе, анысы инде аның бәлки шулай иншалар язарга ярату, хикәяләр язарга ярату белән бәйледер. Миңа ул ничектер җиңелрәк бирелә. Һәм хәзер мин аңлыйм нәрсәгә сайлаганымны, мин бөтен өлкәне шул журналистикага сыйдырганмын. Журналист булсаң, бөтен нәрсәдә эшләп була. Мәсәлән, миңа быел комбайн йөртергә туры килде. Әгәр дә мин рәссам булсам, әле мин анда комбайн йөртеп карый алмаган булыр идем. Менә шундый кызык яклары да бар. Бөтен җиргә барып була, бөтен нәрсә белән кызыксынып була, бөтен нәрсәне эшләп була, бөтен нәрсә турында язып була. Журналист һөнәренә берникадәр рекламада булды инде. Бәлки шуңа да сайлаганмындыр. Илүзә, син нинди һөнәрне сайладың? Мин медицина өлкәсендә, мин Казан дәүләт медицина университетын тәмамладым быелны, теш табибы булып эшли башладым. Менә бит нинди милли рухлы, милли җанлы теш табибы бар безнең. Гүзәле Казан кызы. Казан гүзәле Казан кызы, татар кызы бәйгесенең финалисты. Сезгә уңышлар телибез һәм инде татар кызы бәйгесендә иң лаеклысы дип, менә татар кызының барлык сыйфатларына ия булган кыз табылсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт. Без тапшырыбызны дәвам итәбез. Татарстанның язучылар һәм журналистлар берлекләре әгъзасы Нурлат шәһәре мактаулы гражданины Илдус Диндаров Нурлат укучылары белән очрашты. Шәһәр һәм район мәктәпләреннән җыелган укучылар Илдус Диндаровка үз иҗат җимешләрен җиткерә. Һәр чыгыштан соң профессионал язучыдан объектив бәя дә алу укучыларга аеруча кадерле. Бүгенге көндә барлык укучылар да кулларына китап тотып алып, шәхесләр белән, язучылар һәм шагыйрьләр белән танышып өлгерә алмыйлар, әмма мондый очрашу бик актуаль. Чарада Илдус ага укучыларны үз иҗаты белән таныштырды, шигырьләрен укыды. Китапларында нинди темалар күтәрелүен, әсәрләренең геройлары турында сөйләде. Бу очрашудан соң аларның менә китапларына уку теләге уяныр дип уйлап калабыз инде. Һәм инде менә бу Илдус Диндаровның мин телим дәвамчылары булсын иде. Әдәбиятыбыз яшәрсен иде. Безгә бик шады. Аның китаплары турында бик күп китаплары бар икән. Аның тормыш юлын белдек. Илдус Диндаров очрашудан канәгать, әмма татар телендә каләм тибрәтүчеләрнең аз булуы күзгә ташланган. Татар язучыларының һәм гомумән язучыларның беренче бурычы нәрсәдә? Үзләре урынына килә торган яшь булуны табу. Каләм тибрәтүче, илһам алучы, иҗатка тартылучы балаларны барлау. Менә шул безнең беренче максат. Һәм аларга үсештә ярдәм итү. Очрашу тәмамлангач та укучылар таралырга ашыкмады. Илдус Диндаров белән күзгә күз очрашып, аралашырга, язмаларына кагылышлы киңәшләрен ишетергә теләделәр. Бүгенге шулар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында милли тапшыруларыбызны карарга онытмагыз.